бүгінгі көндә бернинди дә милли телне өйрәнмибез дигән, аны кысатырган федераль законнар юк. Юк, зинһар, без күп очракта үзебезнең эшләмәгәнебезне, яки җиңел бит. Менә Мәскәү комачаулык итә безгә телне өйрәнергә. Җиңел. Һәм халыкка да шуны кайберләр чыгып сөйләләр. Менә без телне өйрәнер идек, саклар идек. Менә Мәскәү комачаулыгы, менә законнар. Бер кем үзебездән тора. Шуңа күрә ул нәрсәне ташларга кирәк, андый фикерләүне. Һәм матур иттереп, җиңсызганып, менә мин әйткән юнәлешләрдә матур итеп бергәләп эшләргә кирәк. Илдар Идекович, тагын бер сорау шушы федераль законнарга бәйле. Бездә Русиядә яңа мәгариф министры һәм шуңа уңайдан бер сорау. Рус православ чиркәү белән бәйле булган, Сталинчылык аклаган, рус җирләре өчен дигән ватанпәрвәрлек шигырьләр алга сөргән кешенең мәгариф министры итеп билгеләнү дөресме? Беренчедән мин теге ниндидер президентның кадр мәсьәләсенә анализ ясый алмыйм. Ансаның шул дип әйтимсең инде, ләкин безнең бүгенге көндә мәгарифне шәнлегенә юнәлеш бирү федераль законнар нигезендә барыла. Шуңа күрә бездә һәм мин уйлыйм, минем коллегаларым да беркемдә ниндидер бер бар тик бер яклыгына карашны илебездә бигрәк тә мәгариф системасына җибәрмичәк. Без ана телендә белем бирү федераль законнар нигезендә, безнең конституциябез нигезендә расланган, аны беркем дә конституцияны да, федераль законнарны беркем бозырга җыенмый һәм без аңа юлда куймыйчакбыз дип әйтәсем килә.